Яңа ел бәйрәмнәреннән соң март аена чаклы дәвам итүче әлеге фестивальне театр сөюче сөмберләр һәр елны көтеп ала. Һәр шимбә, якшәмбе көннәрендә өлкә татар мәдәният үзәгенең тамаша залы һәр чак тулы була. Biz берәүдә каласыбыз килми, ял көннәрендә дә бик эш күп там инде. Менә киләләр ыныклар да. Номер бигин спектакльгә менә пьесаны без килдек, бер качан да калдырасыбыз килми, гел йөрисебез килә. Бүген без Иделәр районыннан килдек. Бик рәхәтләнеп карап утырдык. Быелгы фестивальне татар мәдәният үзәгенең халык театры ачып җибәрде. Ачылу тантанасына Барит Архановның үзен дә чакырганнар. Аның ролен авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты Фаил Мөдәрисов башкара. Мин театр өчен туганмын. Бала чактан ук театрны яраттым. Сәхнәгә тартылдым. Өлкәнең татар мәдәният үзәге шәһәрдә татарча белүче яшьләр аз дип тормаган. Булганнарын туплап махсус алар өчен Аждаһаның иләнүе дигән кышкы тамашаны сәхнәгә куйган. Менә кызыма киямсез. Карагыз әле бит нинди матур, нинди шибә. Булган бөтенләй үзем суйган да куйган. Миннән яхшырак егетләре юк монда. Спектакльне сайлаганда biz яшьләргә яраклы пьеса сайладык. Менә шушы пьесадагы һәрбер рольне безнең яшьләр оешмасында йөргән балалар уйнады. Шунысы сөенечле, ул безнең уңышыбыз да дип әйтер идем. Алар рольгә кирип, рольне гына башкармадылар, татарча дөрес итеп, матур итеп, аңлап, чытырдатып сөйләделәр. Шәһәрнең Киндиевка мәдәният сарае каршында эшләүче Нур татар халык театры быел сөмберләргә Фуат Садриевның Җәмиләнең җилләнүе дигән комедиясен тәкъдим итә. Әлеге коллектив шәһәрдә, өлкәдә узучы театр бәйгеләрендә генә түгел, ел сайын Казанда бөтен Россия идел йорт конкурсында да катнашып призлы урыннарны ала. Без өйләнешәбездән авылдан чыгып китәбез. Хәзер үк әйберләр бирик. Нәрсә телисең, һәммәсен ал. Дивана, сөннәсе, аларга йөреп күсәм, бөтен йортны тиеп чыгып китер. Менә шыштыга әйбер. Нур театрының җитәкчесе Җәмилә Мифтахова коллектив уешкан көннән бирле беренче чиратта репертуарны җентекләп сайлауга зур игътибар бирә. Спектакль сайлаганда билгеле без артистларның халкына туры китереп сайлыйбыз спектакльне. Аннан соң кеше санына карап инде әлбәттә бергә җыелып укыйбыз. Тагын шуны истәп әйтәсем килә. Артистларыбыз бер кайчанда суфлер ярдәмендә өйрәнмиләр текстны. Алдан яттан өйрәнеп, шулай репетициягә йөриләр. Узган еллардан аермалы буларак быел фестивальдә Татарстан районнарыннан берничә үзешчән театр катнаша. Апас районыннан гына да 2 коллектив чыгыш ясый. Беренчесе районның Урта Балтай авылыннан. Алар сөмберләргә Туфан Миңнуллинның 6 кызга бер кияү әсәрен алып килгән. Менә синең каршыңда сәлек кебек тоналар. Я, нишләтәсең инде безне? Ай, берсе. Кызлар, нишләтәбез бу карты үзенә? Әрбез моны хәзер раздение. Стриптиз устроим. Урта Балтайда беренче театр коллективы узган гасырның 60-нчы елларында угыйша. Балтай бит инде ул элегелектән сәнгатькә гашыйк бит инде. Бездә һәрвакыт бит инде сәхнәдән театрлар төшеп тормады. Классик язучыларның әсәрләрен шундый матур итеп куялар инде. Менә минем үземнең апам да уйнады бит инде спектакльләр һаман инде катнаша иде. Гомер буе колхозда баш бухгалтер булып эшләгән Рифкат Хабибуллин спектакльдәге бухгалтер Рәхмәтулла ролен башкару бик җиңел бирелде ди. Бу спектакльне уйнаганда мин үземнең яшьлек вакытларыма кайткан кебек. Ни өчен дигәндә, мин 84 мартында институтны бетереп кайттым Казаннан һәм гел экономист, бухгалтер булып колхозда эшләгәнлектән миңа бу якын менә мондагы тема, бухгалтерия. Мин шуннан да бер үзем менә ир-егет минем куласында унлап хатын-кыз ала барса да инде минем белән аңлашып эшләгәннәр. Монда миңа бернинди яңалык юк. Бер гасырлык тарихы булган Апас халык театры әлеге фестивальдә ел сайын катнашып килә. Быел алар Әмир Камалиевның борын заманда комедиясен күрсәтә. Балаларга, яшьләргә охшарлык, аларга туры килерлек спектакль булсын дип, үзебезнең Апас районында, Шыгай авылында туып үскән драматургыбыз Аманулланың борын заманда дип исемләнгән шушындый музыкаль комедиясын сайладык. Аяк куйдым безнең кешене. Ник кайтармыйсың аны? Юк, бездә сезнең кешегез юк. Син алдыйсың, шамый мин сиңа. Акмангай бер кашанда алдашмый дип әйтте бит инде. Алай була алмый.
Син безнең кешене кайтарырга тиешсең. Оештыручылар белдергәнчә, фестивальдә катнашырга теләүче коллективлар ел саен арта бара. Аларның саны гына түгел, географиясе дә зур. Быел анда Ульян селкәсе театрлары белән бергә Татарстанның Апас, Буа, Менделеевск, Яшел Үзән районнарында чыгыш ясаячак. Төбәк ара театр фестивале 27 мартта Халыкара театр көнендә тәмамланачак. Ульян селкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар.